Узган атна сәяси оқиғаларға да бой болды. Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин жетекшілігіндегі Татарстан парламенті делегациясы Беларусь Республикасында болып қайтты. Татарстан мәктәпләрендә парламент дәресләре башланды. Республикада 2030 елға қадар Татарстан агросәнәгатен үстерү стратегиясы барлыкка килә. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Узган атнаның төп сәяси вакыйгасы Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге Татарстан парламенты делегациясының Беларуська булуы. Депутатлар Минск башкарма комитеты һәм өлкә советы җитәкчеләре белән очрашты. Республиканың зур предприятиеләрендә булып, сәнәгать һәм закон чыгару өлкәләрендә тәҗрибә уртаклашты. Фәрит Мөхәммәтшин белән Наталья Якубицкая очрашуына нәкъ 1 ел узган. Минскны күрсәтеп, төрле өлкәләрдә эшләнмәләр белән уртаклаштылар. Тарихны саклау бүген төп бурычларның берсе. Аерым алганда, бу хакта Фәрит Мөхәммәтшинның Минск өлкә башкарма комитеты рәисе Александр Турчин белән очрашуында сөйләде. Шулай ук делегацияны башкаланың өлкә советында кабул иттеләр. 2022 елда Гродно шәһәрендә Татарстан һәм Минск өлкәсе парламент рәисләре хезмәттәшлек турында килешүне имзалаган иде. Ул үзара хезмәттәшлекнең парламент юнәлешен ныгытуга каралган. Сәүдә икътисади партнерлыкка килгәндә, бүген ул иң югары дәрәҗәдә. Импорт линейкасында азык-төлек продуктларынан тыш нигездә транспорт. Татарстанның агросәнәгатендә Беларусь тракторлары трактор паркының 60%-тан артыгын тәшкил итә. Ә Казан юлларында трамвай паркының 37% Беларусь трамвайлары. Это такой символ мужества, вдохновения. Я хочу вам его подарить. Татарстанның парламент делегациясы атаклы Белазыйда булды. Анда җир асты эшләре өчен машиналар, төягечләр җитештерелә. Завод карьер техникасы җитештерү буенча дөнья күләм әйдәп баручы 7 концерн исәбенә керә. И объем товарооборота большой, и много гуманитарных проектов, которые внедряются, и культурные связи хорошие. Поэтому мне очень приятно, что Фарид Хайруллович приехал с делегацией. Это здорово. Оценивая вот такие взаимоотношения такого субъекта Российской Федерации, как Республика Татарстан и Белоруссия, можно говорить, что они находятся на очень высоком уровне. Мы понимаем, что с этой республикой, братской, союзной республикой, надо налаживать очень самые тесные связи по всем направлениям, возможным для контакта, для совместной работы. Этому способствует Борис Вячеславович Грызлов в качестве посла нашей страны. Татарстандыларны Беларусь Милли биотехнология корпорациясының инновацион проектлары белән таныштырдылар. Татарстан импортны алмаштыру кысаларында масштаблы проект төрле ихтыяҗлар өчен ашлыкны тирәнтен эшкәртүне күздә тота. Сәнәгать күләмнәрендә мөгезле эретерлекләр, кошлар өчен балансланган катнаш азык, бодай глютены һәм крахмалны алу өчен 12 мөстәкыйль җитештерүне бердәм технологик чылбырга берләштерәләр. 2 көнлек очрашу барышында Татарстан һәм Минск өлкәсе тагын бер тапкыр үз максатларын раслады. Барлык өлкәләрдә хезмәттәшлек киңәйтелә. Республика мәктәпләрендә киләчәкне сайлыйбыз дигән парламент дәресләре башланды. Алар Россия һәм Татарстан сайлау системасы нигезләренә багышланган. Дәресләр алдыннан Фәрит Мөхәммәтшин парламент дәресләре әзерләүче педагоглар белән очрашты. То, что заложим молодым людям, то и пожнем. Не доглядели, просмотрели в семье, его величеству учителю приходится вкладывать огромный труд, чтобы перенаправить мысли этого молодого человека в разумное русло. Вот эта миссия ваша, за вас это никто не сделает. Республикада 2030 елга кадәр Татарстан агросәнәгать комплексын үстерү стратегиясе барлыкка килә. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы коллегиясендә Рөстәм Миңнеханов мөһим документка кушылырга кушты. Коллегия Татагроэкспо масштаблы агротехнология кысаларында узды. Это очень нужный и важный документ. Хорошая аналитика сделана в части, где мы находимся, куда нам дальше двигаться. Поэтому я поддерживаю эту стратегию. Надо разработать и принять.
Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны республиканың Питрәш һәм Тәтеш районнарында булды. 5 ел элек Россия президенты Владимир Путин башлап җибәргән милли проектлар муниципалитетны танымаслык итеп үзгәртте. 780 урынлы 4 балалар бакчасы төзелде. Лаеклы ялдагы халыкка хастаханәгә йөртү өчен автотранспорт барлыкка килде. Үзәк район больницасына ремонт ясалды. Заманча медицина җиһазлары кайтарылды. Бу республикада 2 зур заманча мәктәп һәм туучылар саны уңай булган бердән бер район. Шуңа күрә аның Татарстан муниципаль берәмлекләренең социаль-икътисади үсеше рейтингында 5-нче урында булуы да гаҗәп түгел. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов волонтер Фәрит Гыйльфановка Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хатын тапшырды. Фәрит Гыйльфанов 75 яшендә автомобиль дискларыннан торган йорт ишек алдында буржуй мичләр ясый. Алар утын белән җылытыла һәм 50 квадрат метрга кадәр мәйданлы бинаны җылытырга сәләтле. Волонтерга шулай күршеләре һәм битараф булмаган кешеләр ярдәм итә. Ул гыйнвар урталарында Луганск Халык Республикасыннан кайта. Анда кабат шәхсән үзе гуманитар йөкне озата бара. Узган ел волонтер 100-гә якын мич әзерләгән. Махсус хәрби операциядә катнашучыларына аның йын оек башлар бәйләүче иптәше дә ярдәм итә. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Гыйльфанов исеменнән инициатива һәм ярдәмчелек шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучыларга зур өлеш керткәннәре өчен ихлас күңелдән рәхмәт сүзләре җиткерде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.